2 җиделек билгесе белән бүген 24 февральдә үзенең матур туган көнен Югары Терешка авылында туып үскән, бүгенге көндә дә шунда гомер кичерүче Равилә Абдулалим кызы Надыршына каршылый. Шул уңайдан улы Рафаэль, килене Фәхимә балалары белән, кызы Фәхимә кияве Камил балалары белән, кызы Алсу кияве Ринат балалары белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле кешебез турында ел сайын түгел, көн сайын язсак та безгә һаман да аз һәм җитми төсле. Чөнки әнкәебез бар галәмнең иң якты, иң татлы сүзләренә лаеклы кеше. Авылның 8 еллык мәктәбен тәмамлап, Алга колхозына фермага бозау караучы булып эшкә урнаша һәм лаеклы ялга чыкканчы шунда эшләп, хезмәт ветераны исеменә лаек була. Гомере буе әнкәебез белән без горурланып яшәдек. Тормыш иптәше, әткәебез Исмаил Тагир улы белән бергә 40 ел яшәп, бер ул һәм 2 кыз үстереп, олы тормышка бастырдылар. Кызганычка каршы бүген инде әнкәй матур картлыгын ялгыз канат кагып каршылый. Шуңа карамастан, әши ялгызлык хисе татып яшәгәнен юганың. Менә бүген дә без янәшәсендә аның бәйрәме уртак итеп каршылыйбыз. Әнкәй озак еллар кайнана-кайната белән яшәде, олылап, хөрмәтләп соңгы юлга озатты. Төп йорт хуҗалары буларак читтән килгән туганнарны да ачык йөз, тәмле сүз белән каршылап куна китте. Бүгенге көндә ул лаеклы ялда, балаларының, оныкларының, оныкчаларының шатлыкларына куанып яши. Сиңа кадерле без озак кына гыйбадәтле гомер телибез, саулык, тынычлык, шатлык. Мең рәхмәт барысы өчен дәни. Бүген туган көнеңдә нинди сүзләр табарга да аптыранып торабыз. Без балаларыңны син иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк итеп, өреп, сөеп кенә үстердең. Бер кайчан да без бер нигә дә кирәксенмәдек. Бар затыбыз да Аллага шөкер бар иде. Балачагыбызны без бик гүзәл әкияттә итеп искә алабыз. Син әнкәебез безгә бар яктан да тик үрнәк кенә. Бездән сиңа иң зур теләк саулыклы озын гомер. Бер шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп, озын-озак яшә. Оныкларың сине шул кадәр көчле яраталар, әбекәй дигән сүзләрен авыздан өзми яшиләр. Әнкәебез безнең фәрештәдер. Юк аңа тиң җаннар дөньяда. Безнең өчен син иң гүзәл кеше. Без бәхетле янда булганда. Мең рәхмәт яшәткәнең өчен. Баш иябез синең алдыңда. Без һаман да сабый бала гына, бу дөньяда әнкәй булганда. Котлы булсын гүзәл туган көнең. Бәхетләрнең телибез тулысын, шатлыкларның көтмәгәндә генә килә торган иң зурысын. Хөрмәтле Равилә Абдулалимовна, бар теләкләр шынга ашсын. Бәхетле картлык алда да кичерегез. Ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген тыңларга чакырып калабыз. Yaz gibi gütedi, çalışaşın kursen de uftanma. Yaz gile de gide, ömür şula yüte. Uftanma, uftanma, uftanma. Yaz gile de gide, ömür şula yüte. Uftanma, uftanma, uftanma. Uftanma, bittiğinin uzvan güderen, uynap bilip yine ütmegen. Sina nasip bulgan, vakit bäxit zor şatılık. Yattı gün, ele bitti uzamagan.
Сиңа насип булган вак бәхет зур шатлык Ятты көн әле бит узмаган Ömürler yaz günü gütedi Şal şaşını kursen de uftanma Yaz bile de gide ömür şulay üte Uftanma, uftanma, uftanma Yaz bile de gide ömür şulay üte Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma, uftanma, uftanma